Есенмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатин олға таба қойбір темалар турында қысқаша. 5-ші шахар қосақанасы проекты келген табипларға төлеулеріні арттыру һәм башқалар Яршалыда медицина советінің кеңейтілген утырышы узды. Батырлық, қиюлық һәм фидақарлық үшін халек болған СВОда катнашучыларның туганнарына бүләкләр тапшырылды. 5-ші шахар қосақанасы проекты келген табипларға төлеулеріні арттыру, кадрлар қытлыға диспансерлаштыру һәм башқалар Яршалыда медицина советінің кеңейтілген утырышы узды. Онда Татарстан сәлемәтлек саклау министрі Марсель Миңнуллин да катнашты. Толырақ қолдағы материалда. 2025 елда махсус хәрби операцияда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә чираттан тыш медицина ярдәме күрсәтү өстенлекле бурычларның берсе булып тора. Хәзерге вакытта шәһәрнең хатын-кызлар консультацияләрендә хәрби хезмәткәрләрнең 66 йөкле хатыны исәптә тора. В амбулаторно-поликлинических учреждениях города функционирует 17 кабинетов медико-психологического консультирования, в которых в 2024 году получили помощь более 10 тысяч человек, в том числе участники специальной военной операции и члены их семей. Якынча 1000 ярым хәрби сугыш ветераннары госпитальдә реабилитация һәм амбулатор ярдәм алган. Забота о ветеранах – это не просто медицинская обязанность, это наш долг перед теми, кто защищает Родину. Наша цель – обеспечить ветеранам достойную медицинскую помощь, окружить их вниманием и заботой, дать им возможность почувствовать себя нужными и защищенными. Иң мөһим бурычларның берсе сабыйлар үлемен киметү. Табибларны бигрәк тә өйдә үлем куркынычы борчый. Моннан тыш 2024 елда абортлар күрсәткечләрен киметүгә ирешелгән. Шулай ук утырышта диспансеризация темасы буенча да фикер алыштылар. Узган ел 200 меңнән артык кеше тикшерүне узган. Основная доля приходится на болезни глаза и его придаточного аппарата. На втором месте болезни костно-мышечной системы. На третьем болезни эндокринной системы и расстройства питания и нарушения обмена. Медсовет барышында республиканың сәламәтлек саклау министры кадрлар кытлыгына да игътибар итте. Шулыга 40% табиб һәм 77% шәфкать туташы җитми. Терапевтлар, неврологлар, офтальмологлар һәм башка төр белгечләргә кытлык күзәтелә. Есть колледж целый, да, есть определенная целевая подготовка, есть достаточно серьезный выпуск. И мы имеем дефицит, в частности, среднего медицинского персонала в той же самой Челнинской инфекционной больнице. Килүче табиблар өчен стимуллаштыручы түләүләр күләме 200 мең сумнан 500 мең сумга кадәр арттырылачак дип хәбәр итте шәһәр мэры. Республикадан ярдәм 800 мең сум күләмендә күрсәтелә. Те цифры, о которых сегодня сказал Рустам Маратович, безусловно, нас удовлетворять не могут в части обеспеченности. Чуть более 61% по врачам, 76,9%, почти что 77% по среднему медицинскому персоналу. Я думаю, что есть нам над чем работать в этом направлении. Шулай ук Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы башлыгы медицина персоналы тарафыннан пациентларга карата тупаслыкка каршы чыкты. Это я вообще не понимаю. Мы с вами выбрали профессию медика, врача, медицинской сестры, там, да? Соответственно, априори заложено в нас терпение по отношению к пациенту. Кому первому, с кем первый сталкивается пациент, если ему плохо, и выливает весь этот негатив, всю эту энергетику? Конечно, это медики. А наша задача – это где-то терпеливо воспринимать, где-то терпеливо доносить информацию. Как бы нам тяжело не было, но это наша работа, понимаете? А фыркать, хамить, да, где-то, ну это вообще просто непозволительно. Уңышлы медицина учреждениеләре арасында ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе. Узган ел бирдә 6 пациентка йөрәк трансплантациясе уздырганнар. Быел бу санны 10га кадәр арттыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Батырлык, кыюлык һәм фидакарлык өчен тантаналар сарайында халек булган СВОда катнашучыларның туганнарына бүләкләр тапшырылды. Медальләрне һәм орденнарны якыннарына шәһәр мэры Наил Мәхдиев тапшырды. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Иратның СВОга барга теләве аның апасы Эльвира һәм әнисе Гөлсинә өчен көтелмәгән хәл була. Алгы сызыкка кадәр ул тимерчелек заводында токарьдан башлап, сыйфат буенча директор урынбасарына кадәр үскән. 2022 елның июлендә Россия оборона министрлыгы белән контракт төзи. Маме он сказал, что он поехал в командировку.
На оборонный завод. На оборонный завод. На 3 работать. месяца. Да, мама, естественно, она потом почувствовала уже спустя какое-то время, что что-то не так. Барлык туганнары Иратның алгы сызыкта икән аңлап алгач, аңа һәр яклап ярдәм итәргә тырышканнар. Гордость бар инде, конечно. Урам буенда китеп йөргән түгел бит инде. Все-таки бар сугышта геройлар төлгән. Шолының 38 хәрбие үлгәннән соң дәүләт бүләкләренә лаек булды. Халек булган сугышчыларның туганнарына һәм якыннарына батырлык орденын шәһәр мэры Наил Мәхдиев тапшырды. Ваши мужья, ваши сыновья, ваши родные и близкие во веки веков останутся настоящими героями. Их фамилии, имена навечно внесены в мемориал Родина-Мать у вечного огня. Чара 1 минут тынлык белән тәмамланды. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 12-нче көне сәхәр ашау төнге 3 сәгать 49 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар яисә авыз ачу вакыты 17 сәгать 29 минутка туры килә. Әгәр дә кешеләр Рамазан аенда нәрсә бар икәнен белсәләр, әлеге изге айның ел буе булуын теләрләр иде дигән пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям. Шуңа күрә Рамазан аеның нинди кадерле ай икәнен исебездән чыгармыйк. Йоршалда Белоруссия ай киеме сәүдә күргәзмәсе үз ишекләрен ачты. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен модельләрнең яңа язгы коллекциясе барысында сөендерәчәк. Табигый күннән ай киемнәре Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан. Яңа язгы коллекцияның киң ассортименты һәм арзан бәяләр сатып алучыларны гаҗәпләндерәчәк. Табигый күннән эшләнгән сапоги, ботинкалар һәм ярым итекләр югары сыйфатлы булу аркасында сезне берничә сезон сөендерәчәк. По бокам с обеих сторон тут расположены 2 молнии для удобства при надевании и снятии в момент, если ноги оттекли в процессе ходьбы. Также посередине расположена шнуровка для подгонки под любой подъем ноги. Стелька имеет анатомические упоры по бокам для удержания стопы равновесия, чтобы ножки не болели. Бастырылган йомшак күн, анатомик платформа, уңайлы һәм җиңел аслык бу сыйфатлар аркасында аяк киеме буыннарга авырлык тудырмаячак. Сату күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме алырга мөмкин. Ассортимент очень большой. В общем, понравилось. Очень удобная и легкая обувь. Широкая и подъем такой высокий. Это очень удобно. Белоруссия аяк киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Hürmetli Yarşanlı tamaşaçısı. Nihayet bu Devlet Drama Teatrı Tufan Minguli'nin Irak oyun piyesası boyunca sahneleştirgen Mişerim Şekerim müzikal komediyası bilen sizden şehirge kile. 31 Mart kişki saat 7'de Sara Sadıkova ismindeki konsertler zalında görüşkenge kadar. Biletler satıda. Yaş çikleme 12+. Забирай сейчас куртки со скидкой до 50%. Сибиряк, проспект Мира 12А.